Түгел, без бер мәктәптә укыдык. Миннән әз генә яшьрәк иде Мансур. Мин 10 классны бетергәч, клуб мөдире итеп куйдылар мине. Ул клубка килә. Клубка килә дә мин әйтәм, бар, кайтып кит моннан. Дәресеңне әзерлә, безгә әйттеләр. Укучыларны җибәрмәскә, йөрмәсеннәр клубта, вакыт әрәм итеп дип. Шуннан ул үзенең бер юбилеенда мин дә килгән идем, инде аны көлеп сөйләде. Рауил Шәрәфиев шул кирзовый итеге белән мине клуб баскычыннан тибеп төшергән иде. Мин әйе шуны әйтәм, мин туры юлга йөрдем, шуңа күрә ул аннары иҗат белән шөгыльләнә башлады. Мансур гаҗәеп талант иясе иде ул. Бөтен нинди эшкә тотынса да эшли ала торган. Ул артист театр училищесын бетерде. Ул менә дигән артист була дигән. Ни өчендер ул җитәкчелеккә китте, ул театрлар җитәкләде, директор булды, администратор булып эшләде. Һәм аның инде иң танылган шөгыле ул шагыйрь. Бик күп җырларның авторы һәм аның җырлары рәхәтләнеп теге күңелгә ята торган чын шигырьләр, җырлар иде. Аннан соң ул гаҗәеп юморлы, шәп сөйли торган кеше, хәтта арттырып сөйлидер юл сөйләгән вакытта. Мин аңа әйтә дим, сиңа бер авантюрный повестьмы, романмы язырга кирәк дип. Чөнки ул сөйли шул хәтле аның фантазиясе шәп иде. Бер сөйләгән әйберен икенче кат очраганда тагын сөйләде дип сөйләтә дигән. Ләкин ул анысын сөйләсә дә яңадан башка төрле итеп сөйли, яңадан шулай тыңлый иде. Кыскасы, бу киң кырлы талант иясе, олуг шагыйрь. Әйтәм бит, хәзерге теге килде китте шигырьләр түгел, аның җырлары әйбәт җырлый торган җырлы. Мансур бик кабатланмас шәхес иде ул. Төрле өлкәләрдә аның сәләте ачыла барды. Аның бер аермасы бар башка язучылардан. Без язучылар мал таба белмибез. Мал тапкан кешеләрне сүгеп, мәкаләләр язабыз, шуның белән тамак туйдырабыз. Үзебезнең кулдан бер нәрсә дә килми мал табу мәсьәләсендә. Менә һәм язучылык, һәм иҗатны Һәм мал табуны берләштергән кеше ул безнең Мансурыбыз. Бөтен кешегә дә бирә, бирелә алмый мондый төрле яктагы сәләт. Ул бары тик, миңа калса, безнең арада Мансурга гына бирелде. Әйтик, без аның белән берничә, берничә театрда бергәләп эшләдек. Курчак театры, Күчмә театры иде ул вакытта, Тинчурин театрында да. Менә гаҗәеп Ватылып беткән машиналар, артистлар күчмә тормыш алып баралар, чегән шикелле. Толыплары җамаулы, машиналары сүнә, бата кала. Курчак театрына килде дә Мәскәүгә барып автобус алып кайтты, җылы автобус. Аңа хәтле булмаган микән соң ул автобус? Менә аның шундый сәләте бар иде. Чыгып китте, алып кайтты. Мансур абый белән без бергә озак еллар бер коллективта эшләдек. Мин бик күп кешеләр белән эшләдем үз гомеремдә, ләкин Мансур Шиһапов кебек минем өчен ул һәрвакытта Мансур абый булды, кеше алдында Мансур Ахметович булды. Аның кебек гайрәтле, Аның кебек хезмәтчән, аның кебек мәдәниятка, әдәбиятка җанын биргән дуслар өчен җанын гына түгел, барысын да бирергә әзер булган шәхесләрне мин сирәк очраттым. Үзенә, мәсәлән, ничә ел Язучылар берлегендә эшләп, үзенә хет бер кечкенә генә исемме, бүләкме дип сүз кузгатмады. Ә халык бит аның җырларын Инде без яшь чактан бирле җырлый. Мансур абыйның аның тыйнаклыгы менә бу. тыйнаклыгын күрсәтә торган сыйфат. Ул чын мәгънәсендә безнең милләтнең, халыкның улы иде. Нинди генә авыр еллары булмасын, ул һәрвакытта шәхес булып калды. Зур шәхес булып, чын шагыйрь булып һәм Мансур абыйның безнең арада, безнең күңелләрдә мәңге яшәсенә мин иманым камил, минем иманым камил. Урының җәннәттә булсын, Мансур абый. Клара ханымга, аның алтын кебек ике кызына, туганнарына, дусларына, каләмдәшләренә, мин барысына да кайгыларын уртаклашасым килә. Барысының да. Авыр туфрагың җиңел булсын, урының җәннәттә булсын, Мансур абый. Син чын егет булып яшәдең һәм чын егет булып безнең күңелдә каласың. Мансур абый һәрвакытта да үзенең кечкенә янчык авыл малае булуы белән горурланып яшәде. Һәрдаим якташлары белән элемтәдә булды. Районда үткәрелә торган сабан туйларга, авылдагы сабан туйларга һәм башка әһәмиятле чараларга бик теләп, рәхәтләнеп кайта иде. Шулай ук китапханәләрдә, музейларда, мәдәният йортларында узган чараларның да иң кадерле кунаклары, кунагы булып, үзенең матур шигырьләренә язылган җырларны тыңлап, безне куандыра иде. Ул безнең өчен зур югалту. Мансур абыйны без гел күңелебездә аның якты истәлеген яшәртербез. Туганнарына инде иң җылы сүзләр, сабырлык бирсен Ходай, мәрхүмнең урыннары җәннәттә булсын.